Быйыл ураза гаете җомга көнгә туры килде. Җомга 2 гаеттән олы көн. Шуңа да мөселманнар өчен бүгенге көн икеләтә бәйрәм булып тора. Сугыш һәм хезмәт ветераны Вазыйх ага да шактый өлкән яшьтә булуына карамастан, гает намазын уку нияте белән мәчеткә иртән иртүк килгән. 95 яшьлек аксакал уразаны калдырмыйча тоткан. Һәр елны зәкатын бирмичә калдырмый икән. Мин бу гаеткә бик шатланып килдем, кызым. Яшьтә булмаса карасаңыздан, мин уразаны калдырмадым. Әлхәмдүлилләh. Мин яшем олы, картмын. Бик шатланып тоттым аны. Нишләсәм калдыра алмадым. Анан кийин ашау үчү бит кайттым, бар. Шуның өчен тарга җиңелрәк. Асылын аның чайды картларга бу бик яхшы булды. Өзү киркен бар. Шуның белән мин систем бик бәхетле. Намазын калганын белмим. Яшьтән укыйм. Армиядә укыдым мин. Сугышта булган. Анда укыдым мин. Вакыт булганда. Быйыл гает намазы башка елларда аермалы буларак бик иртә укылды. Сәгать 4-тә мөселманнар гает намазын укыр өчен сафка тезелде. Район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузеров базар яны мәчетендә гает намазын укуда катнашты. Аннан район башлыгы мөселманнарны ураза гаете белән котлады. Зор бик матур бәйрәмебез белән котлыйм. Рамазан айы халкыбызга яхшы эшләргә көч бирсен иде. Халкыбызга тыныч китерсен иде. Сезгә үзегезгә, гаиләгезгә исәнлек, саулык, гаилә бәрәкәт теләп калам. Безнең вакытыбызда яңа уңышлы эшләр булсын, тынычлык булсын. Бәйрәмебез бик матур узсын. Ураза гаете дөньяның төрле почмакларында яшәүче мөселманнар өчен иң мөһим зур бәйрәмнәрдән санала. Рамазан айы рухи чистарыну айы. Әлеге мөбарәк ай тәмамлануны белдергән ураза гаетен шатланып каршы алабыз. Гает намазын укырга елдан-ел яшьләрнең күбрәк килүе күңелне сөендерә. Бүген гает бәйрәме. Без әти белән килдек мәчеткә намаз укырга. Минем әнием, 2 апам әти ураза тотты. Быелларда яшьләрдән тотучы күп. Нәләгә рәхмәтле. Аларны мактаулар. Әгәр шул көнчә барса, тормышлар булса, яшьләр безгә караганда күбрәк галимнәр алар. Алар бик галимнәр. Безнең вакытта түк эшләпәде, безгә юк иде. Без надан калдык барыбызда. Надан без. Алар белемне. Бүген районыбызның барлык 40 мәчетендә дә бәйрәм вәгазы сөйләнде. Алдан җәмәгать белән иртәнге намаз укылды. Гает намазына җыелган халыкка Татарстан Республикасы Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллинның котлауы җиткерелде. Котлаулар тәмамлангач, барча җыелган халык Айрат хәзрәт Әюпов имамлыгында гает намазын укырга кереште. Аннан бергәләп тәгъбир әйтелде, тәсбих тартылды. Намаздан соң хутбә тыңланды, Коръән Кәримнән аят сүрәләр укылды. Бирелгән садакаларга һәм илгә көнгә иминлек, бәрәкәт теләп дуга кылынды. Киләсе Рамазан айларында исәнлектә, саулыкта күрешергә һәм уразаларны бергә тотарга насыйп булсын дигән теләктә калып, мөселманнар гает намазыннан соң мәчетләрдән өйләренә шулай таралышты. Ә бәйрәм дәвам итә. Кемдер зиратка барып каберләр өсләрен чистартса, шулай ук бүген бәйрәм көнендә туганнарның хәлен белешүдә саваплы гамәлләрдән санала.